кызганычка каршы бездә үтсенде. Шулай да без бу ситуациядан чыктык, чөнки текст булгачтын, текстны миңа үземә укырга туры килде. Татарстанның 7 шақырымнан артык ераклыкта урнашкан авыл сөйләме бернинди диалектларга да кушылмаган. Саф әдәби телдә уралашалар биредә. Беренче класстан ук татар телен өйрәнәбез, бүтән диктантларны язабыз. Безнең өчен бу диктант бик җиңел булды. Татар Каргалы мәктәбендә төрле милләт балалары белем ала, ләкин алар барысы да татар теле һәм әдәбиятын фән буларак үзләштерә. Мәсәлән, Айнура Карышева милләте буенча казак кызы. Без татарча сөйлибез, өйдә дә, мәктәптә дә укыйбыз. Укытучылар үзләре дә бу мәктәптә белем ала. Яшь тарихчы үз алдына югары максатлар куя. Минем алдымда бик мәсьәлә тора. Безнең балаларыбызны татар теленә өйрәтеп, мин татар дип яшәсеннәр дип телим. Диктантны язучылар текстның тәрбияви ягына да игътибар иткән. Планетаның күп илләрендә шушындый авыр хәлләр булды. Яңадан кабатланмасын өчен балалар белергә тиешләр, исләрендә татарга тиешләр дип уйлыйм. Текстны Оренбургның Сан Ямашев исемендәге китапханәсендә дә яздылар. Татарча диктантка өлкәнең Оренбург, Тыстуба шәһәрләре һәм татар авыллары кушылды. Оештыручылар Татар милли мәдәни мөхтәрияте, Акалфак оешмасы, китапханәләр белән мәктәпләр. Узган елны татар теле буенча белем дәрәҗәсен тикшереп караучыларның 30% бишлегә язса, бу елны да әлеге уңышка ирешүчеләрнең саны ким түгел.